Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина алга кайбер темалар турында. 10 ярма жылы киемнәр һәм башкалар Йоршолыдан гуманитар һәм шифлык ярдәменең чираттагы партиясе җибәрелде. Яшелчә, җиләк, җимеш һәм ит продукциясе Йоршолыда авыл хуҗалыгы ярминкәсе дәвам итә. 38-13 ишек алдында тере 12 метрлы шыршы барлыкка килде. Халык яңа елга ничек әзерләнә? Тулырак Айзилә Шаймөхәммәтова материалында. Россия президенты Владимир Путин указын үтәүнең беренче этабы һәм Йоршолыда өлешчә мобилизация тәмамланды. Бу хакта эшлекле дүшәмбе вакытында шәһәр мэре Наил Мәгъдиев хәбәр итте. Тулырак безнең материалда. Йоршолдан мобилизацияләнгән беренче эшелонны сентябрь азагында Казантан училищесына озаттылар. Алар арасында Шолтова телеканалының сәламәт булыгыз тапшыруы алып баручысы Николай Зотов та бар. Соңгы төркемне җибәрү узган җомгада булды. Все они обеспечены со стороны города на первое время всем необходимым, начиная от материальной помощи от муниципалитета в размере 20 тысяч рублей каждому, заканчивая продуктами питания, предметами первой необходимости на первое время. Ну, понятно, что их там экипируют. Хәрбиләрне җибәргән вакытта аларга Шолыдан җылы эчке кием, оек-баш, шәхси гигиена чаралары һәм башка бик күп әйберләр салынган сумкалар бирелде. Хәрби хезмәткәрләрнең балалары балалар бакчаларына һәм түгәрәкләргә бушлай йөри, алар шулай кайнар ризык белән тәэмин ителә. Ярдәм чаралары 1 октябрьдан бирле күрсәтелә. Бу атнада хәрби хезмәткәрләрне миллек салымнарыннан азат итү турында карар кабул ителер дип планлаштырыла. Гаиләләргә транспорт белән тәэмин итүгә акча бүлеп биреләчәк. Узган җомгада безнең төшерү төркеме мобилизацияләнүчеләр оралашта. Это так надо, значит, надо. Мы ж все-таки уж, когда мобилизовались, нам сразу сказали, что мы мобилизованные, в запасе, военнообязанные все. Ну, надо через это проходить. Вчера получил повестку, сегодня отбытие. Еду защищать родину. Казаннан мобилизацияләнүчеләрнең тагын бер эшелоны җибәрелгән. Алар хәрби частька өстәмә әзерлек өчен озатылган. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Султанов, яңалыклар. 10 ярма жылы киемнәр һәм башкалар Йоршолыдан гуманитар һәм шифлык ярдәменең чираттагы партиясе җибәрелде. Йөкнең гомуми авырлыгы 100 тонна тирәсе. Бу әйберләр кемгә биреләчәк? Бу сорауга җавап безнең алдагы материалда яңгырый. Йоршолыдан Россия кораллы көчләренә. Бу язма хәзер Рамил Галимовның йөк машинасында күренә. Аның сүзләренә караганда, ул 20 ел инде руль артында. Гуманитар ярдәм күрсәтүдә беренче тапкыр катнаша. Кыйммәтле йөк алып бара. Бирем җаваплы, аны туганнары да куплаган. Безнең юл була инде 2 көнлек. Барабыз Воронежская областька, аэропортка. Анда безне каршы алалар и машиналарга төяп кире дальше җибәрәләр инде. Рамил Галимов автоколоннада 6 йөртүченең берсе. Алар барысы да мәйданга җыелдылар. Начар һава торышына карамастан аларга хәерле юл теләргә Шоллы мэре Наил Мәгъдиев һәм актив шәһәрдәшләр килде. Автошәһәрдән чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Сегодня мы отправляем около 100 тонн груза на сумму более 11 миллионов рублей. Более 25 позиций. Мука, крупа, соль, сахар, медикаменты, вода, галеты. Йокы капчыклары, җылы киемнәр һәм башкалар барысы да кирәк. Гуманитар һәм шифлык ярдәме хәрби хезмәткәрләр Россия составына кергән өлкәләрдә яшәүчеләр өчен каралган. Алга таба да ярдәм күрсәтеләчәк. Колонна соңгысы түгел дип нәтиҗә ясады мэр. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Яшелчә, җиләк, җимеш бәяләрен чагыштыралар. Узган ел белән дә, кибет һәм базар хаклары белән дә. Алар турында без яңалыклар программасының чыгарылышында сөйләдек. Чират ит ризыкларына да килеп җитте. Шолтова телеканалының төшерү төркеме авыл хуҗалыгы ярминкәсенә юнәлде. Тулырак безнең алдагы материалда. Бу ел иң авыр елларның берсе булды. Азык бәясе 50 сумга арткан, ә продукцияга бәя килограммы өчен 240-тан 250-гә кадәр күтәрелгән. Моннан тыш республиканың кайбер районнарында Африка дуңгыз чумасы чыганаклары да табылган. Ләкин Тукай районында вирус юк. Тавык һәм каз итен яратучыларга да бераз күбрәк түләргә туры киләчәк. Быел бәяләр артты.
Свежий козлар сатабыз и вяленый козлар. Бу инде кокланган коз дип атала. Кокланган козларны тоже яратып алалар. Biz аны башка шәһәрләргә дә җибәрәбез заказ буенча. Бәяләр инде ул кормага да бәйле. Кормалар арткачтан инде безнең тавыкларның, козларның хакын әзрәк арттырдык тоже. Тавыклар козлар сатабыз үзебезнең яшь домашний тавыкларны килосы 270-тән сатабыз. Ну, тегелне да шулай, ну бер 10 сумга арткандыр, наверное, потому что будайлар, арпалар 2 тапкыр күбрәк артты. Сатып алучылар бәяләрнең кибетнеке белән генә түгел, авыл хуҗалыгы ярминкәсендә дә сатучылар арасында да төрлечә булуын билгеләп үтә. Без Ижау шәһәреннән. Безнең Ижау шәһәрендә бер җирдә дә мондый базарлар юк. Мин шушы базарга һәр вакытта да шатланып киләм. Шундый быел уңышлар күп. Итләр, хаклар очсыз безнең Ижау шәһәренә караганда. Авыл хуҗалыгы ярминкәләре һәр шимбә көнне эшли. Ә декабрь аенда тематик яңа ел казы ярминкәләре башланачак. Ойзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әзерлек башланды. 38-нче комплекста яшәүчеләр яңа елны бөтен ишек алды белән каршыларга планлаштыра. Уртак бәйрәмне 12 метрлы чыршы янында оештырга булганнар. Актив чалулар турында Ойзилә Шәймөхәммәтова. Яңа елны 38-нче комплекста яшәүчеләр тере матур чыршы янында билгеләп үтәчәкләр. Шушы көннәрдә халык, депутатлар һәм идарәче компаниялар белән бергә 12 метрлы чыршы утыртты. Хәзердән үк бу яшел чибәркәй 38-нче комплекста яшәүчеләрнең күзләрен сөендерә. Көттек, ди Фәдия Минхаҗиева. 5 ел территориаль иҗтимагый җирле үзидарә рәисе булып хезмәт итү дәверендә ул чыршыны йорт яны территориясында утыртырга хыялланган. Ишек алдына тере чыршы куярга минем хыялым иде. Һәм безнең йортта торучылар өчендә ул кирәк дип санадык инде. Мин үзем мөрәҗәгать иттем шәһәр депутаты Елантьев Андрей Владимировичка. Ул мине бик хуплады һәм без бу эшкә кирештек. Гади генә чыршы утыртылмаган. Бу икеләтә күңелне күтәрә ди чаллылар. Һәр елны юлка кисеп алып килеп утырталар иде. Бик матур иде. Ә быел үзе торган юлка утыртып куйдылар. Бик матур, рәхмәт. Балалар белән, внуклар белән чыгарбыз инде Алла берсе, яңа елга. Яңа еллар әйбәт булсын инде. Ылыслы агач утыртуда шулай ук коммуналь хезмәткәрләр дә катнашты. Хәзер аларга тагын бер мөһим миссия үтәргә кирәк. Су утканчы көн аралаш су сибәргә. 38-20 комплекста монда торучы кешеләр депутаттан ярдәм сорап, бүләккә сораганнары тере чыршы, менә аны бүләк иттеләр, бергәләп торучылар белән утырттык, көн аралаш су сибәбез. Менә хәзерге вакытта бөтен кеше шат инде, үсеп кенә китсен дип белгән дугаларын укыйлар. Чыршыны 20 декабрьдә бизәячәкләр. 30 ел эчендә беренче тапкыр чарада барлык биредә яшәүче халык һәм балалар үзләре дә катнашачак. Бөтен ишек алды җыелачак. Шулай ук 63-нче комплекста да 6 метрлы зәңгәр чыршы утыртканнар. Хәзер балалар тере чыршы янында җырлап биеп әйлән-бәйлән уйный алачак. Ойзилә Шәймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә ишеткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатин сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Карта забота платежной системы МИР от Акбарсбанка для пенсионных и социальных выплат. Переведите пенсию на карту забота, добавим 3000 рублей к первому зачислению. Оформите на akbars.ru. Невероятное представление. В дельфинарии новое шоу в паутине морских приключений. Супергерой и его друзья, дельфины и морские котики, сразятся с темными силами. Стань участником эпичного шоу на сцене дельфинария. Требуются водители-экспедиторы категории С, водители на ДАФы категории Е, грузчики. Телефон 8 919 626 30 70. Незабываемый романтический ужин с видом на вечерние Челны. Проведение любого торжества. Банкетный зал на 150 человек. Каждые выходные музыкальная программа. Загородное кафе «Вилла Браун».